Хәерле көннәр. Мин сезгә әйттек авылга, Ферзантларга. Мин сезгә менә сөйләгән идем. Бу егетләр турында. Артем белән Артур турында. Аларның әниләре, үз әниләре ташлап чыгып китте. Ә менә Ферзант әтиләре аларны үстерә, нәнәләре булышкан иде. Тәнзилә апа күптән түгел мәрхүм булып китте. Болар бу минем авыл, минем авылдан бу егетләр. Бик акыллы малайлар. Менә шулай. Алла бирса, аларны әкренләп аякка бастырырга шундый ниятләр бар. Безнең хәзер балаларыбыз инде артты. Диананың балалары, менә хәзер Фирзантның балалары. Без Алла бирса бергәләп аларны аякка бастырырбыз. Бу егетләребез Алла бирса зур кеше булырга тиешләр. Илебезнең сакчылары булып үсергә. Алла бирса барыбыз да ярдәм кулы сузсак, бездән дә Яхшырак ни кеше булмас диясем килә. Мин болай иттереп мөрәҗәгать иткәнем булмады. Әмма ләкин бүген инде мин әйтергә булдым шулай. Әлбәттә, мин үзем дә булышам. Ә бергәләп булышсак, Алла бирса, барысы да яхшы булыр. Егетләр матур итеп, изге итеп, иман белән үсергә тиешләр, Алла бирса. Изгелек беркайчан да күмелеп калмас, җир астында калмас. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Исән сау булыйк, Алла бирса.